Кайнар хит, Болгар радиосында. Кайнар хит, Болгар радиосында. Бушлай тауыш беру системасын цифровые технологии профессиональ контакт үзәге тәкъдим итә. ТНВ каналын караучыларга хәерле иртә. Шимбә иртәнге сәгать 10 димәк җырлар ярышын башлар вакыт. Эфирда Кайнар хит тапшыруы сезне сәламле мин Айсылу Габдинова. Хит парадыбызда октябрьда Зинера Ризат Рамазановлар, Гүзәле Милмира Нәгыймова һәм башка танылган җырчылар Кайнар хит исеме өчен көрәшүен дәвам итә. Бу көрәштә аларга сез көч бирә аласыз. Моның өчен шалтыратырга һәм 5177 номерына һәр җырчының аерым билгеләнгән кодын юлларга кирәк. Барысы да гадәттәгечә. Табигатьтә көз. Килешәсездер, быел ул аеруча матур. Алтын сары төсләрдән, кояш нуры һәм җылылыктан елмаеп кына торасы килә. Бер артлы бәйрәмнәр дә килеп җитеп тора. Әле күптән түгел генә укытучылар көнен билгеләп үткән булсак, 9 октябрь календарьгә бөтен дөнья почта көне буларак кертелгән. Бүген тапшыруыбызда иң борынгы, әмма бик кирәкле һөнәрләрнең берсе почтальоннар турында сөйләшербез. Җырчылар почтальон була алыр идеме? Гаджетлар заманында алар кагаз котлар язамы? Гомумән кирәкме соң ул хәзер почта хезмәте? Алдагы бер сәгать дәвамында бездән аерылмагыз, башлыйбыз. Илсия Бәдретдинова беренче чиратта хат ташучыларны һөнәри бәйрәмнәре белән тәбрик итте. Эшләре җиңелләрдән түгел, сабырлык телинде ул. Хат көтү, язу, югалтуга килгәндә, әлбәттә, ул моның барысында үткән кеше. Берсендә хат югалтып якын дусты белән аралары да бузылган хәтта. Ул миңа, мин аңа үпкәләп йөреп 1-2 айдан гына ачыклаган идек ди ул. Хәзер Илсиягә күбрәк юхиди хезмәткәрләреннән сәлам хатлары килә икән. Алар мине яратып язалардыр инде. Мин генә аларның язганын яратмыйм дип килде җырчы. Без Илсиянең җырлаганын яратабызмы соң? Хәзер тавышлар санынан аңлашылыр. Нәрсә җитми сиңа күңел дип моңланыр ул. Тыңлыйк. Нәрсә җитми сиңа күңел, нәрсә кирәк? Дөньям тыныч, аяз күгем, тормышым мул. Нигә сыкрый икән йөрәк, ник күздә яшь? Булганына шөкер итсен, рәхмәтле бул. Нәрсә җитми сиңа күңел, нәрсә җитми? Бер Ходаем күңел тынычлыгы сорый. Бәхетемнән шашып көләр чакта, бер сәбәпсез үкси елыйм. Бер сәбәпсез үкси елыйм. Нәрсә кирәк сиңа күңел, нәрсә җитми? Бәхет белән тулы бата һәрбер таңым. Тоеп яшим Ходаемның рәхмәтләрен. Тик нигә соң сыкрый йөрәк әрни җаным? Нәрсә җитми сиңа күңел, нәрсә җитми? Бер Ходаем күңел тынычлыгы сорый. Бәхетемнән шашып көләр чакта,
дуслар, нәрсә җитмей. Күңелләрнең тынычлыгын кая җуйдык? Әллә инде рәхәтеннән бу дөньяның чынлап та яшәп туйдык. Яшәп туйдык, яшәп туйдык. Нәрсә җитми сиңа күңел, нәрсә җитми? Бер Ходаем күңел тынычлыгы сорый. Бәхетемнән шашып көләр чакта, бер сәбәпсез үкси елыйм. Бер сәбәпсез үкси елыйм. Дуслар, тапшыруның нәтиҗәләре сезнең кулларда. Тавыш бирү тәртибен исегезгә төшереп үтим әле. Тапшыру барышында яраткан җырларыгыз өчен шалтыратып тавыш бирә аласыз. Һәр җырның үз номеры бар, аларны сез экраннарда күрәсез. Сезнең эш яраткан җырыгызга бирелгән номерны җыю, и телефоннарына шалтырату бу шулай. Шулай ук атна дәвамында 5577 номерына СМС тавышлар юллый аласыз. Демәк, телефоннарны кулга алып шалтыратабыз, тавышлар юллыйбыз. Кем? Әмнә Лилия Муллыгалиева хат ташучы һөнәрнең бар нечкәлекләрен белә. Хат ташучы булып эшләгәне дә бар. Лилия Муллыгалиеваның әнисе почта бүлеге мөдире булып хезмәт иткән. Хат ташучылар ялда вакытта газета, журналлар тарата идем. Хәзер шуларны искә алып елмаеп утырам дип сөйләде җырчы. Җырлый эшләгән ул. Бу эшне ошаткан да. Беренче мәхәббәт белән язышулар, әнигә улга хат язулар барысы да булган. Лилия Муллыгалиева мәктәптә укыганда армиядәге егет белән хат язышканнарын да искә алды. Фотолар салып, ул хатларны кабат-кабат укып, кәгазе йомшарып бетә иде ди ул. Хәзерге 2-3 җөмләле СМСлар хисләрне бетерә дип саный җырчы. Гөрләвекле балачак җыры белән хит-парадны Лилия Муллыгалиева дәвам итә. Гөрләвекләргә карыйм да, балачак төшә искә. Кәгазь кыймам кар суында, акты китте гел истә. Без үскәндә елгаларда, акты ярыннан ташып, күзәтүе рәхәт иде. Елга ярына басып, кар суларын ташыйдык, асып кием тәшиләк, хәзер инде шишмәдән дә. Су ташучы бик сирәк, кар суларын ташыйдык, асып кием тәшиләк, хәзер инде шишмәдән дә. Су ташучы бик сирәк. Итегеше су булса да, егермәдәгиләргә бушатыкта кирәк иде, калды сагынып сөйләргә. Әниләр дә белмәй иде, кайдан нишләп йөрүне. Рәхәт иде тузганактан, тәкыяләр уруы. Хәзер инде безнең кебек, уйламый балачага, кар суы да шаулап түгел. Әллә нигә тынага, хәзер инде безнең кебек, уйламый балачага, кар суы
Кірме барма ярға, юшләнмә суға біз. Сулар еріп уйнап үскен, балалар бит юқса біз. Яр буйында бала көрсәк, үре тұра шәшебіз. Үзгәрдік шулны, үзгәрдік, артқан сайын яшібіз. Ясулышыр бар жиғанда, елмайып қияш келіп, бала шаққа қайтып келді. Гірлеуклерді көріп, ясулышыр бар жиғанда, елмайып қияш келіп, бала шаққа қайтып келді. Гірлеуклерді көріп, бала шаққа қайтып келді. Гірлеуклерді көріп, гірлеуклерді көріп. Эх, балашақ. Гүзәлем дус кызлары белән әллән ерак тормаса да, хат алыша торган була. Көнендә үк җавап килә иде. Бер-ике җөмлә булса да язып, мин каршы хат яза идем дип көлеп искә алды Гүзәлем. Ләкин шулай да җырчының мәхәббәт хатлары алышканы булмаган. Бүген исә гомумән хат алышмыйбыз инде. Эшләр буенча посылка җибәрәсе булса гына почтага барам дип ачыклык кертте ул. Бас әле дип җырлаучы Гүзәлемне каршы алабыз. Аның өчен тавышларны 5177 номерына 508 коды белән юллагыз. Җырны рекламадан соң тыңлыйбыз. Кайнар хит, Болгар радиосында. Kızım, bu sandıkını bir kaçan aşağı görme. Niye? Açsan bitti baş kızım, bitti. Bitti baş. Abi ne oldu bu? Oğlunun laganeti koptu bit. Abi ya şu takıyla Tatarca iğrenecek gerek. Yalana yak. Bir şum tutmun da benim o ya. Dertlikilerge iyerip eydene bir basalı. Hey, hey, hey. Bu şartlıklı minutlarının sungusu bulmasalı. Hey, hey, hey. Basalı, basalı, teper teper basalı. Mahtur basuların ölen kunellerle aşalı. Basalı, basalı, kara ele atına. Ayakların irin sözden simağına taktılar. Abi bunun işi kişinin bulasın. Biyip. Mini bit ayaklarım iyi bilmeyi. Bunun bile biye var. Yaşacağım varsan beni bilmezim. Aklı sıksa külmegimde kiyermen digen idi. Hey, hey, hey. Musib buyga jitu bilen kiyermen digen idi. Hey, hey, hey. Basalı, basalı, teper teper basalı. Mahtur basıların bilen
basalle, tüper tüper basalle, mahtur basuların bilen ko'ngillarni ashale. Basalle, qara ele otila, oyoqlarim iriksizlar siymog'ini tortilar. Кеше гомерләре бигрәк кыска, кадерләрен бик тә белерлек. Һәр сәгате аның санаулы бит, һәр сәгате үзе гомерлек дип әйткән Роберт Миннуллин. Чыннан да вакыт тиз уза. Менә безнең тапшыруның бер сәгате дә күз ачып йомганчы үтә дә китә. Вакытны бушка уздырмый, яраткан җырларыгыз өчен тавыш юлагыз, чөнки тапшыру нәтиҗәләре бары тик сезнең кулларда. Башкаручыларның номерын телефонга җыеп, бер сәгать дәвамында һәрбер җыр өчен тавыш юлап була. Тапшыруның темасына кайтып. Зинира һәм Ризат Рамазановлар хит-парадыбызда серләремне сөйләр идем дип үзгәләнә. СМС хәбәрләр барлыкка килгәнче гел хат языша идек. Без моны мәниләрдән күреп үстек дип сөйләп китте Ризат. Әлбәттә, хатларны ул кызлар белән язышкан. Сине сагынудан күз яшьләрем дә тамды дип яза идек тә, кагазгә бераз су сибә идек дип искә алды Шаян Ризат. Хәзер исә Рамазановлар хат ташучыларны куркып көтеп тора икән. Чөнки почта тартмасына я штраф, я башка төрле түләү кагазлары салынган хатлар гына килә. Шулай. Җырлы гаилә өчен тавышларыгызны мәҗәлләмәгез. Aşar idim, kirpiklerin arasına yat gözle başar idim. Serilerimle, seylerim ağlarına, derni tügülü gözellerine, aşık bilin ağlarına. Serilerimle, seylerim ağlarına, derni tügülü gözellerine, aşık bilin ağlarına. Soluşun erip, benim utlu kışağımı da gidersin sen de erip. Uberiydim seni canım, şaşı tatlısı yüden. Bəxtli yolma yolların, gitmesin de yüzünden. Serilerimle, seylerim ağlarına, derni tügülü gözellerine, aşık bilin ağlarına. Serilerimle, telin ağlarına. Yerinden über idim, sakına sıyıp gene, bağır keyim canı kayım, mağdurum deyip gene. Uberiydim uzak idip, köp tapır minge şaklı, menge ıntılmaslık idip, biz birge bulan şakını. Serilerimle, seylerim ağlarına, derni tügülü gözellerine, aşık bilin ağlarına. Serilerimle, seylerim ağlarına, derni tügülü gözellerine, aşık bilin ağlarına.
Зөлфирә һәм Алмаз Мирзаяновлар өчен почтальон һәм хат язу темалары бик якын булып чыкты. Зөлфирәнең дәванисе гомере буе почтальон булып эшләгән, Алмаз балачагында хат ташучы булам дип хыялланган. Дәванинең авылындагы почтальон апа пенсиягә чыккач, аның урынына мин калам. Авылда 4 көне рәхәтләнеп эшләячәкмен дия торган булган кичкенә Алмаз. Җырлы гаиләнең кагаз хатлары күптән язганы юк икән инде. Кулга каләм алып язу да авыр бит хәзер диләр. Шулай да икесенең дә балачакта хат алышкан кешеләре булган. Шуңадырмы ел сайын Мирзаяновларның концерт программасында почтальоннарга багышланган я берәр монолог, я җыр була икән. Безнең хит-парадта алар әйләнәбез гомер бакчасында дип җырлый. Тыңлыйбыз. Тынычлык, ике якында тигез күреп, İki yakında da tigiz kurigіз. Sorularına iki yakına tigiz etip, hürmet bilen İki yakında tigiz etip, ике якында тигез күреп, сабыр булып, шулай яшәргә язсын. Матурым гел теләкләрдә ике якында тигез күрегез дип әйтәләр. Без һаман теләчедә ятабыз. Ни, әйдә китек соңмы Симгә? Әйдә. Әйдә. Бер кайда кермибез. Туп-туры авылга кайтабыз, яме? Яра. Әллә ни матур мәйдә туктап карыйк әле. Şehirlen kız bakşa türlerinde Savbulaşu valse eylene Tılsımına düz alma yürek, jir eylene. Hisler beylene Sin mineke, min sineke. Baş eğlenseyde eğlensin. Şeyler gözler bağır. Nişik motor O безнең Мөслим. Әле мин сиңа тагын бер сюрприз ясыйм. Күзләрең юк? Baş eğlenseyde eğlensin. Şeyler gözler bağır salbulaşa. Tek suyu bizden gitmesin. Göz yalqını kışkan yaktı tünde. Qarашыңнан senin nazlanam. Şeylerinde yanma şeşerin Altın kızda tatlı balalman Матурым. Әйдә әниләргә мәтрүшкә җыябыз. Baş eğlenseyde eğlensin. Şeyler gözleri barı salbulaşa. Tek suyu bizden gitmesin. Sin mineke, min sineke. Baş eğlenseyde eğlensin. Şeyler gözleri barı salbulaşa. Tek suyu bizden gitmesin. Şey bilen kız bakşa türlerinde Uzdıramı olma tuyların Ömür bakşasında eylene biz Kullarında benim kullarım Seni mineke, mini sineke Baş eğlenseyde eğlensin Şeyler gözleri barı salbulaşa Tek suyu bizden gitmesin Seni mineke, mini sineke Baş eğlenseyde eğlensin Şeyler gözleri barı salbulaşa Tek suyu bizden gitmesin Şeyler gözleri barı salbulaşa Tek suyu bizden gitmesin Сез күбрәк салмак җырлар яратасызмы? Яки тиз ритмлы дәртле җырлар күңелегезгә ятышлыракмы? Мәсәлән, көз көне салмак җырлар тыңлап, уйларга батып, тәрәзәгә карап торырга яратам мин. Күз, сары сагыш. Әмма җәй көне дәртле җырларны машинада кабызып, тәрәзәләрне ачып, су кергә барган мизгелләр бигрәк күңелле. Шулай итеп, һәрбер җырның үз урыны бар. Һәм кайнар хитта һәрбер кеше үзенең халәтенә туры килгән композицияне таба ала.
Безнең белән булыгыз. Моңланыгыз, уйланыгыз, бигез, көңел ачыгыз. Раян Садриев хатлар язышмаган, ләкин хат язган кешесе бар. Ул Кыш бабай. Чынлап. Раян балачакта ел сайын яңа ел төнендә Кыш бабайга дип хат калдыра торган була. Һәм аның бар теләге диярлек чынга ашкан. Кыш бабай миңа җавап хат язмаса да, бүләген алып килә иде ди башкаручы. Раян хат алышырга яратмый. Кеше төрле социаль челтәрләрдә язышып вакыт әрәм итә дип саный ул. Әйтер сүзең булса, шалтыратырга, очрашырга кирәк. Нинди хат инде? Машина бар. Авылга дисәң, авылга, шәһәргә, күрше илгә дә барып була дип җипләде ул. Әмнә Раян өчен тавыш юлларга теләсәгез, хат язырга кирәк 55-77 номерына. Yıllar alga bara, yıllar tınnan yollar kala. Şapkan bulabız gümürge, şapkan bulabız gümürge, vakit артыннан житерге. Tukta vakit tukta, bir gene minutка, bir gene sekundка. Tukta, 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 tukta indi tukta, yakabızdan tutma. Birişemimiz hiç de anlatma, anlatma. Ey kuvabız dünyanı, kuvabız biz turmuşunu. Atlıyız yürürəbiz biz, atlıyız yürürəbiz biz, tutam deyip biləbiz. Tukta vakit tukta, bir gene minutка, bir gene sekundка. Tukta, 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 tukta indi tukta, yakabızdan tutma. Birişemimiz hiç de anlatma, anlatma. Бүген һәм иртәгә бар уйларны шын итәргә. Иңне иңгә куеп бергә, иңне иңгә куеп бергә, гомер юлларын үтәргә. Tukta вакыт tukta, bir gene minutка, bir gene sekundка. Tukta, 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 tukta indi tukta, yakabızdan tutma. Birişemimiz hiç de anlatma, anlatma. Tukta vakit tukta, bir gene minutка, bir gene sekundка. Tukta, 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 tukta indi tukta, yakabızdan tutma. Birişemimiz hiç de anlatma, anlatma. Хит парадыбызда яндырма йөрәгемне дип моңланучы Илмир Нәгыймова күңелендә хатлар белән бәйле бик җылы хатирә саклана. Мәктәптә укыганда бер егет җырчыга мәхәббәт хаты җибәргән булган. Кәгазьгә язып. Хат әлбәттә инде исемсез була, әмма Илмир аның кемнән икәнен бик тиз аңлый. Җырчының үзенең исә кәгазь хатлар язганы юк. Почтальон хезмәтен башкаручы бик авыр дип саный. Шуңа да бу һөнәр ияләрен бик хөрмәт итәм ди Илмира.
Аның башкаруында Яндырма йөрәгемне җырын тыңлыйбыз. Гүлназ, сәлам. Туган көнең белән сине. Сәлам, рәхмәт кызлар. Сез бүген киләсезме бит? Әлбәттә киләбез. Адресыңны җибәр. Күзләрең тулы сер синең, йылмаясың син белеп, яндырасың йөрәгемне карашың үтәтелеп. Күзләрең тулы сер синең, йылмаясың син белеп, яндырасың йөрәгемне карашың үтәтелеп. Яндырма йөрәккә йөне үзмәле үзәгемне, үзем генә беләм ничек мин синсез түзгәнемне. Яндырма йөрәгемне, үзмәле үзәгемне, үзем генә беләм ничек мин синсез түзгәнемне. Мин синсез түзгәнемне. Сагындырма да сені юкка, син бит минеке түгел, берсә дә түгел икәнен барыбер ярсый күңел. Сагындырма да сені юкка, син бит минеке түгел, берсә дә түгел икәнен барыбер ярсый күңел. Яндырма йөрәккә йөне үзмәле үзәгемне, үзем генә беләм ничек мин синсез түзгәнемне. Яндырма йөрәгемне, үзмәле үзәгемне, үзем генә беләм ничек мин синсез түзгәнемне. Мин синсез түзгәнемне, синсез түзгәнемне. Яндырма йөрәгемне. Оныттым инде дигәндә, киләсең дә чыгасың. Әйтеге ишегем нәрәдәлә кавыштыру чарасын. Оныттым инде дигәндә, киләсең дә чыгасың. Әйтеге ишегем нәрәдәлә кавыштыру чарасын. Яндырма йөрәккә йөне үзмәле үзәгемне, үзем генә беләм ничек мин синсез түзгәнемне. Яндырма йөрәгемне, үзмәле үзәгемне, үзем генә беләм ничек мин синсез түзгәнемне. Яндырма, көйдермә, үзем генә беләм ничек мин синсез түзгәнемне. Мин синсез түзгәнемне, синсез түзгәнемне. Яндырма йөрәгемне. Лилия Гыймаддинова төнге утлар җыры белән кайнар хит исеме өчен көрәшүен дәвам итә. Тапшыруыбызның бүгенге темасы кәгазь хатлар һәм почтальон һөнәренә килсәк, Лилияның балачакта хатлар алыша торган дус кызы булган икән. Кемнең хаты чистарак язылган, матурак бизәлгән дип ярыша идек. Һәр хатны көтеп ала идем дип хатирәләре белән бүлеште җырчы. Хәзер исә хатларны Лилия уллары белән яза. Кемгә дисезме? Кыз бабайга әлбәттә. Җырчының 2 улы бар, алар ел саен үзләренең ирешкән уңышларын, яңа елга нинди бүләк теләүләрен хатка яза икән. Аннары шуны үзләре почта ящигенә салалар. Шәп бит? Балачакның матур бер мизгеле. Лилия өчен матур мизгелләр сездән килгән тавышларны күрү. Төнге утлар җыры өчен сездән тавышлар килеп калабыз.
degan bu o'ylar jonni urab olgan hut yolqin hislaridan uram narador tungi uram men qaytib boram ay senga aytasiz so'zlarim bor ko'kda yulduzlar nur sepib oqiydigan ay menim kibik senda meni yaratasan shulay tungi uramni yoqtirib shaharning o'tlari balqiy ko'ngil bekdek seni o'ylay hay suyuga muhabbatga dunyo to'lib tursin ko'ngil balqib tursin bir shodlik ega bo'lsin baxit o'rtoq bo'lsin tungi o'tlar yoqdi yonar tongga shoqli tongga shoqli tongga shoqli o'tlar yonar tongga shoqli tongga shoqli men bilan bek tezdan seni jonim ko'ram onam tungi shaharda yuribmiz ikkovgina tik ikkovgina tunim to'lsin ona ko'ngillarimiz ko'kda yulduzlar nur sepib oqiydigan ay menim kibik senda meni yaratasan shulay tungi uramni yoqtirib shaharning o'tlari balqiy ko'ngil bekdek seni o'ylay hay suyuga muhabbatga dunyo to'lib tursin ko'ngil balqib tursin bir shodlik ega bo'lsin baxit o'rtoq bo'lsin tungi o'tlar yoqdi yonar tongga shoqli tongga shoqli tongga shoqli o'tlar yonar tongga shoqli tongga shoqli suyuga muhabbatga dunyo to'lib tursin ko'ngil balqib tursin bir shodlik ega bo'lsin baxit o'rtoq bo'lsin tungi o'tlar yoqdi yonar tongga shoqli tongga shoqli Мурат Гайсин мәктәптә вакытта хәтта запискаларда язарга яратмаган. Мин әйтәсе сүземне кышкырып әйтә торган кеше. Хат язып, аның килгәнен көтеп язарга түземлегем җитми минем ди ул. Шуңа күрә тизрәк аның җырына күчәбез. Мурат Гайсин.
жырың жейлер өткәш сайра турай сайра син эздері тына көрмә сайрана сайра турай жей өткәнше сайра хәлдән тайма зинһар тынмана Миндә бер көн тыны калырмы гомеремнең соңы җиткәч сайра турай сайра син эзләре тына күрмә сайрана сайра турай җәй өткәнче сайра хәлдән тайма зинһар тынмана туктап калма зинһар тынмана Мурат Гайсинның жырын тыңлап үттік, һәм бәлки шүткәнсіздір, бәлки юқтыр. Мурат көптен түгел әтти болды бит. Оның қызы туды. Шын көңілден тәбриклейбіз. Сіз де Муратны тауышлар юлап құтлагыз, хөрмәтле тамашачылар. Бірінші тапқыр әтти болған Мурат Кайнар хитта да бірінші болсын. Біз дәвам етеміз. Келесі башқарушыбыз Анастасия Макарова. Жирде қабынған әр яңа ұшақ Көкті қабынған яп-яқты елдіз Туған дүнияға бәхетлі бір кез Менің күнімді елмая жиған Мен яратырған дүнияға туған Әрбір сол үшін мәхетлендім Жирне емлерге дүнияға келдім Менің
итеп бик тиз арада тапшыруыбыз ахырына якынлашты. 1 сәгать сизелмичә дә үтеп китте. Гадәттәгечә берничә мизгелдән җиңүченең исемен игълан итәбез. Һәм гадәттәгечә иң башта реклама. Бер кайда китмәгез, безнең белән калыгыз. Кайнар хит, Болгар радиосында. Турыдан-тур эфирда тапшыруыбыз дәвам итә. Рекламага кадәр тавыш бирүне туктаттык һәм җиңүче итеп бүген Лилия Гыймаддинова ачыкланды. Иң күп тавыш җыйган башкаручыбыз ул. Котлыйбыз. Хөрмәтле телевизор караучылар, яраткан җырларыгыз өчен сез шулай катна дәвамында SMS тавышлар юллый аласыз. Махсус кодны 5577 номерына юллап. Мин Айсул Габдинова сезгә матур яллар, җылы очрашулар, күп уңышлар теләп, бүгенгә сезнең белән саубулашам. Мин сезне яратам. Бушлай тавыш бирү системасын цифровые технологии профессиональ контакт үзәге тәкъдим итә. Кайнар хит, Болгар радиосында. Кайнар хит,